Бисмилләһ, әлхәмдүлилләһ, вәссәлату вәссәламу аля расулилләһ. Ахирәт дәресләре. Без инде кыямәт көненең ахырына якынлаштык. Күлләрне үттек, Сират күперенә бастык. Шулай бит? Һәм узган дәрестә без сезнең белән имансызларны, кәферләрне җәһәннәмгә җыю дигән теманы башладык. Монда инде без сезнең белән әйттек, Аллаһның әмере белән аларны көтү-көтү җыячаклар. Һәм инде менә ничек хайваннарга көтүчеләр кычкырган кебек, фәрештәләр аларга кычкырып шулай, аларга ихтирамсызлык белән, хөрмәтсезлек белән мөрәҗәгать итәчәкләр. Һәм аларны шулай төркем, төркем, төркем җәһәннәмгә куачаклар. Һәм аларга карата Аллаһы Тәгаләнең дә һәм фәрештәләрнең дә кызгану хисе булмаячак. Чөнки бу дөньяда хәтта кемдер кемгәдер җәза бирсә дә, Кемнедер орышса да, ачуланса да, бу дөньяда рәхим-шәфкать барыбер кала, шулай бит, күпмедер дәрәҗәдә. Анда аларга карата бернинди дә рәхим-шәфкать, бернинди дә кызгану хисләре булмаячак. Шуңа күрә аларны хурлык белән, түбәнчелек белән куачаклар җәһәннәмгә. Шулай ук аят һәм хәдисләрдә килә, аларны җәһәннәмгә куганда бик күбесенең Күбесе аягы белән бармаячак, йөзе белә барачак. Шуышып. Менә бу дөньяда бит инде Аллаһның әмере, җир үзенә тарта, һәм без җир буйлап барабыз. Һәм Аллаһ безгә җирдән йөрү өчен бирде аяк. Шулай бит? Мәсәлән, хайваннар бар, дүрт аякта бара, бар бөҗәкләр, аларның әллә ничә аяк, шулай бит? Мәсәлән, еланнар алар махсус аларның җайланмалары бар, тиреләрендә шуышып баралар, шулай бит? Аллаһ Тәгалә безне теләде ике аягыбызда йөрү. Дүрт аякта да түгел, шулай бит? Шуңа күрә кыямәттә менә шушы имансызларга хурлык йөзеннән Аллаһ әмер бирәчәк, имансызлар җәһәннәмгә битләре белән барачак. Аяклары өстә булачак, битләре җирдән сүрәлеп барачак. Менә Аллаһ бу дөньяда кешене хөрмәт итә. Аның бите һәрвакыт кая йөри? Өстә йөри. Өстә була. Кешедән башка бүтән андый зат юк. Карагыз, Аллаһның мәхлуклары, ягъни мәхлук дигән сүз творение. Аллаһның созданиелары, мәхлуклары, алар күп. Кеше генә түгел, хайваннар, кошлар, бөҗәкләр. Ләкин кеше генә һәрдаим йөзен өстә йөртә. Карагыз, хайваннар. Сыерлар, атлар, аларның, алар йөриләр дүрт аякта. Һәм шулай килеп чыга, аларның башлары еш кына нәрсә? Түбән. Хәтта йомыш үти торган хөрмәтсез җирләреннән дә башлары аста кала. Хәтта ризык алыр өчен. Карагыз, әтәч, о, болай иттереп йөргән була, була да, җим, җим ташласаң нишли? Раз, чыгып китә. Аның да баш аста. Арысланныкы да аста. О, арыслан шулай йөри. Шулаймы? Царь зверей. Ә ашарга кирәк булса нишли? Арысланның да бите аска төшә, йөзе аска төшә. Балыкларның да аска төшә, кошларның да аска төшә, ә кешенеке алай түгел. Кеше кулы белән ала. Кеше болай иттереп ашамый, кулы белән алып ашый. Аның йөзе хөрмәттә. Исламда кешегә баш ию юк. Шулаймы? Бер генә бар халәт, анда кеше башын аска төшерә, руку һәм иң ныгы сәҗдә. Тәкәбберлегеңне бетереп, Җирне аягың белән таптап йөри торган туфракка син үзеңнең битеңне, маңгаеңны куясың. Менә бу сәҗдә, бүтән ул затларга кылынмый, шулай бит? Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә дөньяда дәрәҗәбезне саклый. Кәферләр дә болай иттереп ашамыйлар. Аларныкын да саклый. Шулаймы? Имансызлар да куллары белән ашый. Алар әле вообще болай йөриләр күбесе. Ләкин кыямәттә киресенчә, карагыз. Болар җәһәннәмгә барачак битләре белән. Битләре белән. Әйе, безнең ул башка сыймый. Ничек бит белән барырга була? Бу дөньяда ничектер аяк белән йөри бит. Шуның кебек кыямәттә бит белән барачак. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Фуркан сүрәсе, 34 нче аят. Кемнәр ди, җәһәннәмгә йөз түбән җыелалар ди, җәһәннәмгә йөз түбән китәләр ди, аларга ди иң яман урын әзерләнгән ди, ягъни йөз түбән дип әйтә. Йөз түбән битләре, йөзләре аста булачак. Һәм Әнәс ибн Мәлик радиаллаһу анху тапшыра, бер кеше шундый сорау бирә. Менә ди, ничек ди кыямәт көнендә ди, кеше йөзе белән киләчәк ди. Ничек ул соң ул ди? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва әйтә, аны ди бу дөньяда аягы белән йөрткән Аллаһ кыямәттә йөзе белән йөртә алмасмыни ди? Ягъни бу дөньяда бит Аллаһ бастырган безне аякка. Шулай бит? Кемнедер дүрт аякка, кемдер шуышып йөрткән, кемдер оча. Менә бу дөньяда ике аягына бастырып йөртә алган Аллаһ кыямәттә аны йөзе белән йөртә алмасмыни ди? Әлбәттә йөртә ала. Шуңа күрә хурлыкның тагын бер төре кеше аягы белән түгел, имансызлар битләре белән җәһәннәмгә барачак һәм җәһәннәмгә дә бит түбән, йөз түбән төшеп китәчәкләр. Аяк белән түгел инде. Менә бу да күрсәтә бер хурлык. Хурлык. Моннан тыш, кешеләр сукыр булачак. Алар күзләре сукыр. Ни өчен? Ни өчен күзләре сукыр? Бу дөньяда күзләре күрмәде хакыйкатьне. Шулаймы? Дөньяны күрде. Каян нинди дөнья файдасын алырга була күрде. Бик тиз күрде. Ә хакыйкатьне күрмәде. Нәрсә? Күңел күзе сукыр иде. Маңгай күзе нәрсәдер күрсә дә. Шуңа күрә галимнәр әйтәләр, кайбер үзләренең хезмәтләрендә, мәсәлән, кешенең ди дүрт күзе бар диләр. Икесе ди маңгаенда Аллаһ аны биргән дөнья әмерләрен күрү өчен ди. Дөнья эшләрен күрү өчен ди. Ә икесе күңелендә ди ахирәтне күрү өчен ди. Шуңа күрә, ничек әйтергә, чтобы увидеть вечные ценности, аңа күңел күзе кирәк. Шуңа күрә татарда нәрсә дигәннәр? Күңел күзе күрмәгәннең маңгай күзе ботак тишеге дигәннәр. Шуңа күрә аның файдасы юк. Файдасы юк. Бер шулай Бик яхшы мөселман егете инде, Аллаһ ярдәменнән ташламасын. Алабугада тора ул. Без аның белән шулай элек аралаша, күптән аралашкан юк инде. Иншалла, телефонын табып шалтыратырга кирәк. Ул дөм сукыр, биш намазда. Бер вакыт шулай сорыйм дагын, мәйтәм, ничек соң менә авырдыр бит инде. Рәхәтләнеп Коръән тотып укый алмый, китаплар укый алмый, хатын, балалар, ничек әйтергә, кояш, ай, матурлык күрә алмый бит, бер-берен дә күрә алмый. Әле ул бит тумыштан сукыр булган кешеләр җиңелрәк безгә диләр. Ни өчен безгә нечем сравнивать? Кемдер кояшны күргәннән соң сукыраю авыр диләр. Ул да шулай ди. Мин бит беркайчан да күрмәдем, хәзрәт ди. Ләкин ул шундый кызык сүз әйтте, мин ди Аллаһка шөкер итәм ди. Күпме маңгайларында күзләре булган кешеләр имансыз булып, хакыйкатьне күрмичә яшиләр, ди. Ә минем маңгаемның күзе сукыр булса да, Аллаһ миңа Үзенең рәхмәтен күрсәтте, ди. Хакыйкатьне күрсәтте, ди. Биш намаз укый. Менә шул Коръән укый кычкырып, рәхәтләнеп. Менә шуңа күрә күзләре күрмәде, кыямәттә сукыр булачаклар. Колаклары ишетмәде. Шулаймы? Дөньяны ишетте. Кая дөньяда нәрсә эләктереп була, нәрсә күреп була, бөтенесен ишетте. Бөтенесен тыңлады. Ә хакыйкатьне сөйләделәр, нәрсә? Ишетмәде. Хакыйкатьтән чукрак иде. Хакыйкатьтән саңгырау иде. Кыямәттә нинди булачак? Саңгырау. Карагыз, хурлык өстенә хурлык. Күзе күрми, колагы ишетми. Һәм нәрсә? Теле сөйләми. Телсез. Ни өчен? Ә? Чөнки хакыйкатьне сөйләмәде. Хакыйкатьтә, хакыйкатьне күргәч, әйтәсе булгач әйтмәде. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Кыямәт көнендә ди, без кәферләрне ди, җыярбыз ди, үз хозурыбызга, күзләре сукыр, Телләре ябылган, немой, бетте, сүз әйтә алмыйча. Һәм колаклары чукрак булыр, ди, саңгырау булыр, ди. Аларның кайтасы урыннары җәһәннәмдә булыр, ди. Җәһәннәм ялкыны әкренәйгән саен, без аңа яңадан өстәрбез, ди. Менә шулай иттереп, Аллаһ нәрсә ди? Боларга тагын бер хурлык, күзләре сукыр, колаклары ишетми, телләре бер нәрсә сөйли алмый. Шулай ук Аллаһ Тәгалә кәферләрне җыячак, беренчедән, алар кемгә гыйбадәт кылган булсалар, шулар белән. Ул бит аны изге дип йөрде. Ул шуңа табынды. Һәм ул аның белән бергә җәһәннәмдә булачак. Һәм үзләренең, ничек әйтергә, дуслары белән, якыннары белән. Кемнәр алар бергә гөнаһ кылганнар, кемнәр алар бергә явызлык кылганнар. Аның кемдер җитәкчесе белән булачак, кемдер үзенең кул астындагылар белән булачак. Ул бит инде гадәттә золымлык та кеше берүзе кылмады. Залимнәрнең һәрвакыт кырында, ә, золымлыкта ярдәмчеләре булды. Гитлер да берүзе бит башына җитмәде күпме кешенең. Аның кырында киңәшчеләре бар иде, шулаймы? Аның ярдәмчеләре бар иде. Гитлерның да күңеле төшкәндә кемдер аның күңелен күтәргәндер. Шулай бит инде, юаткандыр. Миллионлаган кешене үтергәч, ярар, ярар инде дип, дөрес бу дип. Мәсәлән, Фиргаунның да кырында Хәмәне булды. Шулай бит инде. Менә шуңа күрә үзләре кебекләр белән бергә җыелачаклар. Бергә җыелачаклар. Шуңа күрә Аллаһ нәрсә ди? Саффат сүрәсе, 22-23 аят. Аллаһ Тәгалә әйтә, җыегыз залимнәрне ди, һәм алар ишеләрне ди. Аларны, алар кебекләрне ди, һәм алар белән бергә һәм алар белән бергә Аллаһтан башка гыйбадәт кылына торган иләһләрне җыегыз һәм утка таба аларны озатыгыз ди. Шуңа күрә залимнәр үзләренең ярдәмчеләре, командалары белән, однопартиецлары белән дип әйтсәк тә була инде, шул явызлыкта алар бергә җыелышып җәһәннәмгә китәчәкләр. Шулай ук, шулай ук тагын бер җәһәннәмгә барганда бер газап, җәһәннәмнең каршы алуы. Менә җәһәннәм бер вакыт җәннәт белән җәһәннәм сүз көрәштерәләр. Кайсысының дәрәҗәсе зуррак? Спорить итәләр бер-берсе белән. Җәннәт әйтә, Эй, синнән, син миннән ничек зур буласың инде, ди. Бөтен изгеләр миндә, ди, булачак, ди. Пәйгамбәрләр кая? Ә? Җәннәттә. Сахабалар кая? Җәннәттә. Ә, бөтен изге кешеләр кая? Җәннәттә. Шулай бит инде. Шуңа күрә җәннәт нәрсә ди? Мин синнән дәрәҗәлерәк ди. Мин бит ди, җәннәт ди. Ә җәһәннәм әйтә, юк ди, мин синнән дәрәҗәлерәк ди. Шуннан соң Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итәләр. Кайсыбыз безнең зуррак ди. Шуннан соң Аллаһ нәрсә ди? Җәннәткә әйтә, син, син минем рәхмәтем ди. Һәм мин ди, сиңа үземнең изге бәндәләремне кертәм ди. Ә җәһәннәмгә әйтә, син минем газабым ди. Икесе дә кемнең хезмәтчесе? Аллаһныкы. Икесе дә кемнең коралы? Аллаһныкы. Берселәрне Аллаһ шунда кунак итә, берселәрне Аллаһ газаплый. Күпме залимнәрне, тәкәбберләрне, кәферләрне, имансызларны. Шуңа күрә икесе дә Аллаһ каршында дәрәҗәле эштә. Шулай бит инде. Җәннәте дә, җәһәннәме дә. Шуңа күрә җәһәннәм үзенең эшен ихластан башкара. Һәм ул җәһәннәмгә кабул итәчәк ачу белән. Ачу белән, явызлык белән җәһәннәм кешеләрне елмаеп каршы алмаячак. Килдегезме? Ярар, борчылмагыз дип, юк. Һәм Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Алар ди, җәһәннәмгә куылганда, хәзер бит инде кешеләрне төркем-төркем куалар җәһәннәмгә, әле ди җәһәннәмгә ерак. Җәһәннәмне алар ди ерактан җәһәннәмне күрәчәкләр, җәһәннәм аларны күрәчәк. Ерактан. Һәм нәрсә? Алар ул аларны ерактан күргәч ди, ул эчтән ырлый башлаячак. Ырлый. Гыжылдый башлаячак. Һәм ул ырласа бер кечкенә генә эт, ул бер төрле ырлый. Арысланның ырлаганын күргәнегез бармы? Кинода түгел. Чыны. Зоопаркта ырлаганын күргәнегез бармы? Менә аңа карыйсың, аны теге тикмәк әйтмиләрдер инде, царь зверей дип. Ул ырлаганда синең башыңа сыймый, ул әйбердән ничек чыга микән ул хәтлек тавыш дип. Ул тавыш, ул тембр. Ул чыннан да нишли? Аркадагы суларны чыгара. Шуңа күрә ул арыслан. Тиктомалга гына ул ул куян түгел, ул арыслан, ул ырлый. Ә менә монда җәһәннәм. Җәһәннәмдәге көч, җәһәннәмдәге тавыш аны күз алдына китереп булмый. И ул нишли? Ул гыжлый башлый, ерактан. Ул ырлый башлый, ул ш итә башлый. Һәм аның ул тавышы анда барасы кешеләрне бик каты куркытачак. Һәм бу газап башланды инде. Алар алдан ук нәрсә? Аңлыячак нинди җиргә барасыларын. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә моны да Коръәни Кәримдә Фуркан сүрәсенең 12 нче аятендә әйтә. Алар ди аның пышылтавын ишетерләр ди, ырлавын ишетерләр ди ерактан. Менә шуңа күрә бу да аларга бер хурлык булачак. Һәм инде анда соң, соңыннан алар утка керәчәк. Утка кергәннән соң инде Аллаһның бөтен ачуы, газабы аларга ишеләчәк инде. Менә бу бу иман, бу тема безнең шуның белән ябабыз. Бу имансызларның утка керү процессы шундый булачак инде, шул булып барачак. Шулай ук кайтабыз сиратка. Сират күперенә. Хәзер бит инде без сезнең белән нәрсә дидек? Аллаһ Тәгалә кешеләрне аера. Шулаймы? Аера. Иң беренче кемнәр китте? Кемнәр Аллаһтан башка затларга гыйбадәт кылган булсалар, һәрбер иләһ килеп, ялган иләһ килеп нишләде? Җыеп алып китте бөтенесен. Ә кемнәр пәйгамбәрләргә табынган булса? Мәсәлән, Гайсә. Ә? Гайсә дә җәһәннәмгә китәме? Юк. Ну, монда хәзер ул әйберне аңлашырбыз, иншалла. Ничек була? Димәк, хәзер кем кояшка табынган булса, кояш җыеп җәһәннәмгә китә. Кем айга табынган булса, ай җыя. Кем ниндидер йолдызга табынган булса, йолдыз җыеп алып китә. Менә бу гороскоплар, ниләр алар шулай ук ширеккә керә. Алла сакласын, ул бик зур гөнаһ. Шуңа күрә мөселман аларга якын да килергә тиеш түгел ул әйберләргә. Теге гаданиелар, предсказаниелар анда, порицательләр, ну, ниләр инде. Ничек әле анда? Прорицательләр. Без аннан ерак булырга тиеш. Бу, Алла сакласын, көферлек. Димәк, ниндидер агачка гыйбадәт кылган булса, бер халык каядыр, ул агач киләчәк, о, кая сез бөтенегез дип, җыеп, җыеп, кочаклап җәһәннәмгә китәчәкләр. Ташлар, төрле потлар киләчәкләр бөтенесе, кая минем анда миңа табынучылар, бөтенесе җыеп алып китәчәк. Димәк, кала, без кала, без нәрсә дидек? Китап әһелләре кала һәм мөселманнар дидек. Ләкин мөселманнар арасында әле бар монафиклар. Монафиклар, мөшрикләр китте. Галимнәр барыбер китап әһелләрен аера. Ягъни э, насараларны, яһүдләрне аера. Э, шуннан соң инде э, алардан сораячаклар, сез кемгә гыйбадәт кылдыгыз? Кемдер әйтә, без Гайсәгә ди. Шуннан соң сорау биреләчәк. Ә кем сезгә Гайсәгә гыйбадәт кылырга кушты? Кем кушты? Гайсә куштымы миңа гыйбадәт кылырга? Юк, кушмады. Кем Мәрьямгә гыйбадәт кылырга кушты? Юк, кушмады. Алар беркайчан да алай әйтмәделәр. Миңа гыйбадәт, мин я Бог, поклоняйся мне дип алар әйтмәделәр. Кемнәрдәндер сораячаклар, кайбер Бәнү Исраил халкыннан кемгә гыйбадәт кылды? Гозәир, Аллаһның улы Гозәиргә дип. Аллаһ улы юк. Аллаһның улы юк, без аның турында сөйләштек. Шулай бит инде? Димәк, алар, алар китәчәк. Кала мөселманнар һәм мөселманнар арасында имансызлар. Аннары соң Аллаһ сәҗдә кылырга кушачак. Шулай бит инде? Шунда Аллаһ аерачак, чөнки кемнәрнең ихласлыклары юк, алар кемнәр монафикъ белән, ягъни монафикъ дигән сүз лицемер, двуличный. Ул тыштан мөселман, ә эчтән кәфер. Ул үзенең көферлеген яшерә. Шулай бит? Алла сакласын. Һәм менә шушы монафиклар, алар сәҗдә кылмаячак. Аллаһ Тәгалә аера. Аера ничек? Монафиклар сәҗдә кылмады, алар калды артта, мөселманнар алга килде. Ихлас мөселманнар. Шуннан соң китәбез сиратка. Сиратта ут сүнә. Ут бетте. Все. Кояш юк, ут юк. Кояш китте. Кая? Алып китте җыеп. Җәннәттә кояш юк. Җәннәттә кояш юк. Шуңа күрә кемнең җәннәттә кояш күрәсе килсә, ну, сораса инде Аллаһ Тәгалә үзенә кояш бирәчәк. Мә карап утыр инде дип. Ну, кемдер әйтергә может, мин таң атканны күрәсем килә, шуңа күрә күрим әле дип. Аллаһ аңа все устроит. 5D, 7D, анда ничә D. Ну, нәрсә, бер хатын килде бит. Мин җәннәттә бала табаммы диде. Ә җәннәттә бала табу юк. Ул анда кирәкми. Ләкин пәйгамбәр нәрсә диде? Теләсәң табасың диде. Тели икән таба. Интегәсе килсә, корсагын күтәреп, әйе, э, токсикозларны сагынып җибәрсә. Ләкин җәннәттә беркемнең дә бала табасы килмәячәк. Ләкин теләсәң табасың диде. Шуңа күрә ни телисең була. Кояш күрәсең килсә күрәсең. Кояш юк. Киттек сиратка. Мөселманнар китте алга. Монафиклар калды кая? Артта. Ут сүнде. Каршыда нәрсә? Сират күпере. Сират аның тәрҗемәсе сыйратун. Ул юл дигән сүз, путь. Иһдинәс сиратал мустакыйм. Веди нас прямым путем. Алып бар безне туры юлдан. Сират ул туры дигән, юл дигән сүз, мустакыйм истикамәт юлы, праведный, дөрес юлдан. Ләкин акыйдада кыямәт көненә килгәндә сират ул күпер. Һәм менә бу кыямәт мәйданыннан сират сузылды кая җәннәткә. Аста җәһәннәм. Димәк, күпер, ләкин ул күпер кемдер хәзер миллениумны күз алдына китерә, кемдер Кырым күперен күз алдына китерергә мөмкин, кемдер анда нине, Босфорны күз алдына китерергә мөмкин. Бу күпер, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә диде? Кылычтан үткенрәк диде. Острее меча диде. Чәчтән нәзек. Нәзек. Һәм бик күп хәдисләрдә килә күпер скользкий дип. Шуңа күрә бу күперне башка сыйдырып булмый. Аны э, э, Голливуд ясый алмый ул күперне. Аны күз алдына китереп. Ләкин Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә диде? Бу күпер диде. Бу хакыйкый күпер диде. Хәтта галимнәр арасында әхле сөннә вәл җәмәга нәрсә ди? Бөтенесе әйтә, бу чын күпер ди. Кайберләр әйтә, это просто ни, метафора ди. Күч, күчмә мәгънәдә, мәсәлән, мугтазиләләр нине дә бит, мизанны да кабул итмиләр. Алар әйтәләр, мизан үлчәү түгел, это не весы, это просто справедливость Аллаха диләр. Аллах будет просто справедливый, а взвешивание не будет диләр. Мәсәлән, мугтазиләләр әйтә. Монда дагын мугтазиләләр әйтә, бу күпер просто күчмә мәгънәдә ди, переносное значениедә ди. Просто метафора ди. Ә на самом деле күпер юк ди. Ә әхле сунна, безнең галимнәребез бөтенесе әйтә, бу күпер ди, хакыйкый күпер. Ул чыннан да кылычтан да нечкә. Кылычтан да үткен, чәчтән дә нечкә. Һәм кешеләр шушы күпердән чыгачаклар, аста җәһәннәм. Хәдисләр без сезнең белән үттек. Җәһәннәмнән менә ыргаклар. Шулаймы? Һәм Аллаһның әмере белән кемгәдер ул ыргаклар тия алмый. Кемнедер тотып апчып китә, кемнедер ап төшми, ләкин кисәк-кисәк тәнен ертып ала, җәрәхәтли. Ләкин Аллаһның әмере ул кала күпердә барыбер. Чөнки аңа кая чыгарга насыйп? Җәннәткә. Шуңа күрә кемдер төшеп китә, кемдер, без сезнең белән әйттек, җил кебек, яшен кебек һәм башка төрле, кемдер шуышып чыга бик озак, кемдер чыга да алмый. Димәк, ут сүнде. Хәзер Аллаһ, хәзер безгә ни кирәк? Безгә ут кирәк. Без күрмибез юлны. Ә кылыч, ә кылычтан нечкә, чәчтән нечкә, кылычтан үткен. Төшеп китергә ярамый. Әле монда нәрсә? Ыргаклар. Һәркемгә ут кирәк. Аллаһ һәрбер мөэмингә ут бирә шунда. Персонально үзенә. Ут сүнде. Все. Ут бирә. Һәм ут бирелә кешенең иманына, кешенең тәкъвалыгына, кешенең кылган изге эшләренә туры китерелә. Гамәленә карап. Гамәленә карап ут бирелә. Кемнекедер зур, бөтен нәрсә күренә, кемнекедер кечкенә. Һәм Имам Байхакый риваятендә килә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән, Аллаһ кыямәт көнендә кешеләрне җыяр ди. Һәм шунда кешеләргә ут бирелер. Монда мөэминнәр турында сүз бара. Кайберләренә ди, ут бирелер тау кебек ди. Карагыз, аның уты тау кебек булачак. Димәк, зур булачак. Моның гамәлләре күп булган, изге булган. Һәм ул ут аның каршын яктыртыр ди. Ә кайберләренең утлары, ди, таудан да зур булыр, ди. Карагыз, таудан да зур булачак аның уты, ди. Ә кайберләренең утлары, ди, хөрмә, хөрмә агачы кебек булыр, ди. Агач кебек булыр, ди, уң кулларында, ди. Ә кайберләренең тагын да кечкенә булыр, ди, кемнекедер агач кадәр, кемнекедер тагын да кечкенә, ди. Һәм иң соңгысыныкы, ди, Иң соңгысыныкы. Һә бит инде без өстән башлаган идек, төштек, төштек, төштек. Ләкин ул да мөселман. Ул да мөселман, аның да иманы бар, аның да ниндидер изгелеге бар. Ләкин иң әзе аныкы. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, аңа ди шундый ут бирелер ди. Ул ди аягының баш бармагында булыр ул ут ди. Бәләкәй. Аяк белән барабыз бит инде, кул белән түгел. Шулаймы? Аяк белән карарга кирәк, кая басырга. Фонарик була кайда? Аягының баш бармагында ди. Ул Бераз яна да, аннан сүнә, ди. Кайвакыт утын шулай иттерәме? Әз генә әз генә утын янып китә шулай, ялкын һәм сүнә. Тагын ә ут янган саен нишли? Әз генә яктыра. Һәм бу кеше ди, теге баш бармагындагы ут янган саен әз генә алга барыр ди. Сүнгәч тагын туктар ди. Димәк, бик озак барачак. Шулаймы? Бик әкрен барачак. Чөнки беркемнең дә егыласы килми. Ул ди, ут янган саен алга шуышыр ди, алга таба барыр, аннары соң тагын туктар ди. Һәм бу да башкалар белән бергә сират күпере аша чыгыр ди. Чыгыр ди. Ә сират ди, ул шулкадәр тар булыр ди, аның тарлыгы кылычның кисә торган урыныннан да таррак булыр ди. Һәм ул бик шома булыр ди. Ягъни шуып китәләр. Һәм аларга әйтелер ди, кемгә нинди ут бирелсә, яктылык, шул уты белән чыксын дип әйтелер ди. Ягъни кемнең күпме уты бар инде. Шуңа күрә кемдер йолдыз аткан кебек чыгачак ди. Йолдыз аткан күргәнегез бар бит инде. Тиз итеп ата, шулай бит? Кемдер шушы ат, йолдыз ату кебек чыгыр ди, кемдер җил кебек булыр ди, кемдер күз ачып йомганчы чыгар ди. Ну, бу турыда хәдисләр булды, димме? Кемдер йөгереп чыгар ди. Без сезнең белән әйттек, кемдер атка атланып чапкан кебек булачак, кемдер дөя кебек, кемдер көчле, сәламәт ирләр чапкан кебек чабачак, кемдер әкренрәк, шулай бит инде, кемдер атлап, кемдер шуышып. Һәм чират җитәр ди, шулай иттереп, баш бармагындагы кечкенә генә утлы кешегә дә ди. Һәм аның ди куллары да, аяклары да шулай шуып-шуып китәр ди. Ягъни ул нишли? Шуышып бара һәм ычкынып-ычкынып китәр ди. Шуып-шуып китәр ди. Һәм аның шушы ян, яннарына, яннарына астан нишләр ди? Ут тиеп китәр ди. Җәһәннәмнең бит ялкыны менә. Шул тиеп-тиеп китәр ди. Ләкин алар бөтенесе дә котылырлар ди. Ягъни җәһәннәмгә төшмәде. Шулай бит инде. Бу монда сүз бара җәннәткә керүчеләр турында. Алар да төрле дәрәҗәдә. Шуңа күрә җәннәт бер генәме? Юк. Юк. Җәннәт ничә төрле? Җәһәннәмдә бер генә түгел. Кәферләрдә алар кемдер өстәгерәк, кемдер астагырак, кызу, кызударак. Шуңа күрә шуннан соң алар күперне чыкканнан соң алар дога кылырлар ди. Әлхәмдүлилләһ дип әйтерләр ди. Безгә шуш ни, безгә сине күрсәткәннән соң, кемне сине? Җәһәннәмне күрсәткәннән соң, безне синнән коткарган Аллаһка хәмед, мактау булсын ди. Ул ди, бездән башка беркемгә дә бирмәгән бүләкне безгә бирде ди. Ягъни монда инде шатлык кешенең эченә сыймаячак һәм ул Аллаһка шөкер итәчәк. Шуңа күрә җәннәттә дә гыйбадәт нәрсә була? Җәннәттә намаз уку кирәкме? Юк. Җәннәттә ураза тоту буламы? Ә? Юк инде. Булмый. Ураза тоту ул бит нәфесеңне тыю, интегү, җәннәттә интегү юк. Ничек кенә үткәреп бетерәсең ул көннәрне? Табырлар бер шунда. Программа насыщенная анда була. Аллаһ Тәгалә әйтә, кеше күзе күрмәгән, Кеше колагы ишетмәгән, беркемнең дә хыялына да килеп карамаган әйберләр әзерләдем, ди. Шуңа күрә хыялың белән ничек кенә җәннәтне күз алдына китерсәң дә, җәннәт андый түгел. Аны күз аллап булмый. Шуңа күрә җәннәттә Аллаһны мактау булачак. Җәннәтнең гыйбадәте бу. Аллаһ бирә, ул мактый. Аллаһ бирә, ул мактый. Аллаһ бирә, ул соклана. Шуңа күрә субханаллаһ, әлхәмдүлилләһ, Аллаһу акбар, дога булачак, зикер, ә анда ураза тотырга, тегесен эшләргә, бусын эшләргә кирәкми. Садака бирергә, анда зәкят чыгарырга, андый нәрсә юк. Һәм менә монда инде Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә Хәдид сүрәсе бар. Тимер. Тимер сүрәсе. 12-15 аятлар. 12-15 аятларда Аллаһ Тәгалә тасвирлый менә шушы иманлы кешеләр белән монафикларның диалог, әңгәмә коруын. Әңгәмә коруын. Чөнки монда бит инде ничек бара? Ут сүнде. Һәм монафикълар күрделәр. Нәрсәне? Ут кемнәрдә генә? Мөселманнарда гына. Һәм алар беләләр, мөселманнарга иярсәң, шанс бар үтәргә, шулаймы? Ут бар. Боларда юк ут. Шуңа күрә алар нәрсә? Тегеләрдән калмаска тырышалар. Ләкин Аллаһ бөтен нәрсәне хәл итә. Яумә тарал муъминина вәл муъминат. Аллаһ Тәгалә әйтә, ул көнне ди, син күрерсең мөэмин ирләрне һәм мөэмин мөэминә хатыннарны. Күрерсең ди. Яс'a нурухум бәйнә әйдихим вә би әйманихим ди. Аларның нурлары ди, күрерсең алларыннан да, уң якларыннан да ди. Нур чыгачак, яктылык чыгачак. Монда сүз бара менә шушы мөселманны, мөэминне алып бара торган, сираттан алып чыга торган җәннәткә нур. Шулай бит? Бушракумул яум һәм сезнең ди, бүгенге сөенечегез ди, сөенечегез җәннәт бакчалары ди. Бүген сез сөенәсез, ди, җәннәт бакчалары белән. Тәҗри мин тахтихал әнһар. Ул җәннәт бакчаларының асларыннан челтерәп елгалар ага, ди, сулар ага, ди. Халидина фиһа. Һәм алар анда мәңге калачаклар, ди. Заликал фәүзул азим, ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, это великая победа, ди. Всё. Син үттең. Дөньяны үттең. Ә? Дөньяның авырлыкларын гиздең. Шулай бит инде. Күпме сынаулар үттең. Үлем исереклеге бик авыр. Үлем исереклеген күргәннән соң дөньядагы сынаулар алар бер нәрсә дә түгел кебек тоелачак. Җанның тәннән аерылуы. Аннары соң кердек кабергә, кабер кысыла. Болар бөтенесен үттек, шулаймы? Кем йөрде, белә. Кабер кысылу, кабыргалар бер-берсенә керү. Аннары соң килә фәрештәләр сорау алырга. Нинди сорау авыр, нинди газап, нинди хәсрәт, кабер. Кабердән соң кыямәт дәһшәте. Кыямәтне үтәргә кирәк, шушы куркынычлыкларны үтәргә кирәк. Шулай бит гамәл дәфтәрләре. Кемдер әйтте, баш бетте, ди, аңа уң яктан бирелде һәм ул сөенде. Кемдер әйтте, булмас дип, аңа җәһәннәм. Менә шулай иттереп Аллаһ Тәгаләнең сиңа изгелекләреңне күрсәтүе, соңыннан гөнаһларыңны күрсәтеп, сине куркытып, аларны гафу итүе, шушыларны үтеп, үлчәүләрне үтеп, шулай бит инде, килдек сиратка. Сиратта ялкыннар менә, ут яна, сүнә, менә шушыларны үтеп, Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Заликәл фәүзул азим. Это великая победа. Все, бу зур җиңү. Моннан да зур, все, син җәннәттә. Шулаймы? Все позади. Ан бөтенесе онытылачак. Берсе дә истә, җәннәттә берсе дә искә төшмәячәк. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте киң. Яума якумул мунафикуна, яума якулул мунафикуна вәл мунафикат. Һәм шул көнне ди, монафик ирләр һәм монафик хатыннар ди, мөрәҗәгать итерләр иман әһелләренә ди. Һәр алда бит инде иман ияләре. Аларның утлары бар. Боларга иярергә кирәк хәзер. Унзуруна нактабис мин нурикум. Туктагыз әле ди, көтегез безне ди. Без дә сездән бераз ут алыйк әле ди. Без дә алыйк әле бераз ут ди. Менә карагыз, монафиклар ялыналар кемнәргә? Ихластан иман белән гыйбадәт кылган мөселманнарга. Ә дөньялыкта нишләделәр? Ә? Бакара сүрәсе. Әлиф ләм мимнән соң алдагы битне тәфсирен укып карагыз. Ва иза кыйла ләһум амину кама амана насу. Әгәр дә шушы монафикларга әйтсәң, әйдәгез, башка кешеләр иман китергән кебек, иман китерегез әле. Эчтән, болар бит эчтән кәфер, ә тыштан мөселман булып йөри, чөнки выгодно. Пәйгамбәрнең артында, сәхабәләр артында, боларга тимиләр. Болар, мәсәлән, кемдер җизия түләми анда мисал белән, налогын түләми, чөнки мөселман. Менә кемдер бит инде чукынган, мәсәлән, нитер өчен. Налогыннан котылырга тегесен, бусын. Шуның кебек, монда дагы нәрсә, ислам аларга выгодно булды. Алар куркып, кемдер кызыгып, нитеп, ләкин ихласлык юк иде. Монафик иде. Кемдер явызлык кылыр өчен керде рәтләргә. Алар нәрсә диделәр? Аллаһ Тәгалә әйтә, әгәр аларга әйтелсә ди, әйдәгез башка кешеләр иман китергән кебек иман китерегез дип, нәрсә дип җавап бирделәр? Калу ану'мину кама амана суфаха. Без ди акылга җиңел кешеләр иман китергән кебек иман китерикмени диделәр. Алар мөселманнарны санадылар акылсыз, глупцы диделәр. Так эти глупцы ди, поверили в эти сказки диделәр. Әсатирул әүвәлин диделәр, ягъни это же сказки предыдущих поколений диделәр, древних поколений диделәр. Әйе. Болар бит әкияткә ышанучылар диделәр. Ягъни алар үзләрен мөселманнардан акыллырак күрделәр. Алар үзләрен мөселманнардан дөресрәк дип уйладылар. Шулай бит инде. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Әлә иннахум хумус суфаха. Нет ди. Они являются глупцами ди. Чөнки алар хакыйкать нәрсә? Хакыйкатьтән баш тарттылар. Акны алар ак дип танымадылар. Караны кара дип таныды. Ә кыямәттә нинди хәл? Карагыз. Ут тегендә бар, монда юк. Болар әйтәләр. Унзуруна. Туктагыз әле. Эй, эй, погодите. Нәктабис мин нурикум. Әйдәгез әле безгә дә әзрәк кенә сездә булган нурны алыйк әле ди. Шуннан соң мөселманнар нәрсә диячәкләр? Кыйләрҗигу. Аларга әйтеләчәк. Бар кайтыгыз ди. Сезнең хәтта тәфсирдә килә, Аллаһу әгъләм, тәфсирдә килә, дөньяда бит инде монафиклар мөселманнарны алдап йөрде, шулаймы? Монда ди мөселманнар аларны алдарлар ди. Алар әйтерләр ди, бар кайтыгыз ди, сезнең анда утыгыз калды бит дип ди. Шуннан соң алар мөселманнардан аерылып кайтачаклар, ут күрмәячәкләр. Әмма алар ерагаю белән Аллаһ койма тотачак. Все бетте. Уты булган мөминнәргә килә алмый. Аллаһ китермәячәк алар. Китермәячәк. Һәм алар кая китә? Җәһәннәмгә. Кыйлә рҗигу вараакум. Бар кайты, кайтыгыз ди. Шуннан эзләгез утны ди. Фәлтәмису нуран. Эзләгез шуннан ди утны ди. Һәм Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Фадуриба бәйнәһум бисурин ләһу бабун батинуху фир рахма ва заһируху мин кыйбалихил азаб ди. Һәм алар арасында койма тотылыр ди, киртә ди. Ул койманың ди капкалары булыр ди. Капканың бу ягында рәхмәт, теге ягында газап булыр ди. Монда Аллаһның рәхмәте, тегендә Аллаһның газабы ди. Шуннан соң болар бит аңладылар хә. Алданганнарын, шулай бит инде. Всё, болар әйтәчәкләр, юнәдүнәһум. Алар ди тегеләргә тагын мөрәҗәгать итерләр ди. Әләм нәкум мәакум? Так мы же с вами были. Мы же вместе были. А? Без дә бит мәчеткә йөрдек. Без дә мөселман булдык. Алар әйтәчәкләр, без бит сезнең белән бергә булдык. Калу бәлә. Мөселманнар әйтәчәкләр, әйе, һичшиксез сез безнең белән булдыгыз. Вәләкиннәкум фәтәнтум әнфусәкум. Ләкин сез үз-үзегезне алдадыгыз, ди. Сез үз-үзегезне фетнәләндердегез, ди. Ягъни алар ихласлыкны алмады. Аларда юк иде ихласлык, искренность булмады. Алар кемгәдер ярап кына, нәрсәдер дөньяны өмет итеп кенә үзләрен күрсәтергә тырыштылар ихласлыкта. Шуңа күрә Вәләкиннәкум фәтәнтум әнфусәкум ва тараббастум вартабтум ва гарраткумул амания хатта җаа әмруллаһ. Һәм нәрсә ди? Сез ди үз-үзегезне фетнәләндердегез ди. Сез ди көттегез ди, көттегез ди. Сез шикләндегез ди, хакыйкатьтән шикләнделәр. Шикләндегез ди һәм ниндидер өмет белән алданып яшәдегез ди, Аллаһның әмере килгәнчә ди. Ягъни Аллаһның әмере килде, үлем килде, всё, алып китте сезне шул монафикълыкта инде. Монафикъ. Фәльяумә ла юхазу минкум фидия. Һәм бүген ди, сездән беркем дә фидия алмас ди. Нәрсә ул фидия? Ул бит инде выкуп, шулай бит инде? Менә хәтта фидия садакасы. Фидия садакасы ул кем уразаны тота алмый, каза да кыла алмый. Мәсәлән, бар шундый кешеләр, алар алар мәсәлән артык картайган булырга мөмкин. Мәсәлән, аңа 95 яшь, мәсәлән, ул мөселман, ул бүген зикердә, тәсбихта, ураза тота алмый. Тота алмый. Һәм ул тота да алмаячак. 95-тә тота алмаган, мәсәлән, 96-да тота ала башлады бит инде. Әйе, шуңа күрә аның түленә, түләнә фидия. Яки бар хронический авырулар. Шулай бит. Ул, ул киләсе елга да каза кыла алмый. Алар нишли? Алар түли фидия. Фидия ул выкуп. Аллаһ Тәгалә биргән. Кыямәттә фидия бармы? Юк. Юк, шуңа күрә нәрсә ди? Фәльяумә юхазу минкум фидия. Бүген, ди, сездән фидия алынмас, ди. Лә минәлләзинә кәфәру, һәм кәферләрдән дә фидия алынмас, ди. Бүген алып булмый бер әйбер дә. Сатып алып булмый. Юк, күпме генә акчаң булса да, күпме генә нитсәң дә, биреп булмый. Хәтта шундый Ни дә бар бит теге мәзәк кебек, ләкин кыямәт турында ул инде бик куркыныч мәзәкләр, Алла сакласын сөйләргә, ләкин монсында хикмәт бар, монда теге ни юк, гөнаһлы әйбергә керү юк, теге бер кеше килгәч, фәрештә әйткән ди бит, бар утка ди. Тегесе әйтә ди, тек мин ди дөньялыкта күпме әйберләр төзедем, анда мәчетләр, чиркәүләр салдым. Ну, акча күп биргән инде. Әйе, ничек, как сез мине җәһәннәмгә җибәрәсез дигәч, теге карады да әйтте ди бит, а вам там все вернут дип әйттеләр ди. Әйе, теге күпме биргән булсаң. Шуңа күрә юк ул. Анда син акча белән бер нәрсә эшли алмыйсың. Без дә әйтәбез бит гел, намазыңны дөньяда укы. Үлгәч, сиңа күпме дөньяның бөтен акчасын бирсәң дә, синең калдырган бөтен акчаңны таратсаң да, дөнья тулы алтын, көмеш бирсәң дә, синең бер укымаган сәбәпсез, а? Намазыңны кайтарып булмый. Шуңа күрә фәльяума ла юхаду минкум фидия. Сезнең бүген сездән бүген фидия алынмас һәм кәферләрдән дә. Мәвакумун-нар. Сезнең кайтасы ватаныгыз җәһәннәм булыр. Кайтасы урыныгыз ут булыр ди. Һия мәүләкум. Һия мәүләкум. Ул менә сезгә шул тиеш инде ди. Менә сезгә шушы туры килә ди. Ва би'сәл масир һәм ни яман урындыр бу ди. Ни яман урындыр ди. Хәдид сүрәсе 12-нче, 15-нче аятлар. Шуңа күрә мунафиклар бик каты теләрләр. Бик каты теләрләр шушы утны алырга, ләкин Аллаһ Тәгалә аларны алдыячак. Һәм алар алданып калачаклар шунда, утсыз. Алар китәчәкләр, куелачак шушы киртә, һәм алар шунда калачак инде. Безнең әле 5 минут бар име, 4 минут. Безнең калды хәзер Сират күпере турында. Нинди мәсьәләләр? Калды безнең сорау Сиратка кемнәр керә, кемнәр керми. Бар инде сорау. Монда нинди сорау? Хәзер бит инде менә без аңлаганча Сиратка килеп җиттеләр. Алып китте кояш үзенекен, тегесе үзенекен, монысы үзенекен. Калды китап әһелләре, китап әһелләре китте. Калды мөселманнар һәм монафиклар. Болар китте сиратка, уты булган китте, уты булмаган калды. Шуңа күрә бу хәдисләргә нигезләнеп, кайбер галимнәр әйтәләр, сиратка мөселманнар гына керер дип. Кайберләре әйтә, юк ди, все-таки мөселманнар гына керми дип. Шуңа күрә монда бар инде кайбер ниләр. Фикер каршылыклары бар инде. Әйе. Чөнки хә бит безгә төзергә кирәк схеманы, кем кая кала. Кем кая кала. Хәтта мәсәлән, ул аны кайбер галимнәр китермиләр, кайберләре китерә, аны зәгыйфь дип тә әйтәләр хәдисне. Чөнки хәдисләр бит төрле дәрәҗәдә. Ул бит Коръән аяты түгел. Сахих дәрәҗәдә бар, сахих үзенең мутаватир, ахад хәдисләр бар, хәсән дәрәҗәсендә бар, зәгыйфь һәм инде хәтта мәүдуг хәдисләр бар. Мәүдуг уйланып табылган. Однозначно бу хәдис түгел. Шуңа күрә бар зәгыйфь хәдисләр, әле ул без аны исключать итмибез, ул ул хәдис түгелдер дип. Ләкин, мәсәлән, хәләл белән харамда галимнәр кулланмый аны. Нәрсәгәдер иман китергәндә гакыйдада кулланмый. Ә кемнәрдер куллана. Шуңа күрә анда әйтелә инде, мәсәлән, хәтта Гайсәгә табынучыларга, ләкин ул хәдисне зәгыйфь диләр. Шуңа күрә мин сезгә аны әйтеп, кисәтеп әйтәм. Мәсәлән, Гайсә килер дип. Ләкин ул шайтан ди, Гайсә сурәтендә булыр дип килә. Чөнки Гайсә бит инде алып китми җәһәннәмгә. Ул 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 кешеләр ул керми җәһәннәмгә. Гайсәнең катышы юк ул ширеккә. Шулай бит инде. Ул бит әйтеп килеп мин Аллаһның улы дип әйтмәде. Шуңа күрә Гайсә килер шушы Гайсә йөзе белән Гайсә кыяфәтендә шайтан килер ди һәм җыеп алып китер ди үзенә гыйбадәт кылучыларны. Гозайр килер ди һәм үзенә гыйбадәт кылучыларны җыеп алып китер ди. Шуңа күрә менә шушы сиратка килгәндә, сиратка килгәндә инде кемдер әйтә керә ди, башкалар да керә ди, кемдер әйтә инде сират аша мөселманнар гына үтә дип тә әйтә, әйтүчеләр бар инде. Шуңа күрә бу бер шундый каршылыклы мәсьәлә инде, каршылыклы мәсьәлә. Аннары соң бар шулай ук сорау җәһәннәм турында. Җәһәннәм турында кемнәр, чөнки Аллаһ Тәгаләнең шундый аяте бар, Ва им минкум илля варидуха ди. Сезнең арагызда кем генә булмасын, бөтенегез дә җәһәннәмгә керәчәк ди. Шундый киләчәк ди. Шуңа күрә җәһәннәмгә киләчәк дигән сорау ны ничек аңларга? Менә моны шулай галимнәр төрлечә аңлаталар инде. Ну, киләсе дәрескә без кыямәт көненә Иншалла, ясарбыз йомгак. Йомгак. Аннары соң китәбез инде җәннәт җәһәннәм инде. Субханакаллаһумма бихамдик. Ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.